Күгәрсен районы игенчеләре республикабызның төньяк райондарына караганда сәсе эшләрен хуңлап башланы. Шулай булуга карамастан, әүвәлдә районда күп культуралар басуда үз урынын алганда инде. Күгәрсен районының иң зур авыл хуҗалыгы рәтендә булган Тәвәккән җәмгыяте ердәрендә язгы эшләр иртә таңдан кискә тиклем дәвам итә. Урындагылар әйтүенсә, йылы аяз көндәр дөрес файдаланып, ер дымын хаклаган мәлде кулдан ысқындырмай, дәррәү эш алып барырга тырышалар. Бүгенге көндә хуҗалыктың барлык сәсеү майдандарында ла төрле юнәлештәге сәсеү кампанияһы әүдем бара. Сәсер алдынан ерде берничә рәт эшкәртәләр, химик ашламалар индерәләр. Уларны быел хуҗалык 3000 тоннанан ашу әзерләгән. 14 000 гектар сәсеүлек майдандарының күп өлешен иген культуралары биләй. Малдарга ашата торган үсентеләрне лә онытырга ярамай ди хуҗалыктың баш агрономы Азамат Хисмәтуллин. Әлеге көндә безнең 14 гектардың 2300 гектары сәселгән. Шуларның иртә үсемлекләре 5040 гектарда. Уларның холо культура сәсел бөтелде. Бер еллык үләннәр 60% сәселде. Әлеге көндә моны кукурузга басуына төшеп торабыз. Механизаторлар 2 тапкыр ашатабыз. Механизаторлар җитә. Техника яңа безнең ремонтланган. 2 агрегат безнең сәсә, алар посменно дин төннәлә сәсәләр, көндә сәсәләр инде. Агрегатлар туктаганы юк. Әйткәндәй, бына инде берничә ел Тәвәккән хуҗалыгында иген менән бер рәттә кукуруз культураһы ла яхшы күрһәткечләр бирә. Гектарынан 60-65 центнер уңыш алалар. Был универсаль үсемлек төрле юнәлештә кулланыла. Сәсеү эшләренең 60%-ын үтәгән тәвәккәннәр. Көндәр матур торһа, тиз арала тамамларбыз ди Азамат Рәшит улы.